Бүгін лицей-интернатта Тимир Юсупов истәлегенә арналған милли көрәш буенча республика асык турниры үтә. Бүгінгі сюжетыбыз шуның турасында булыр. Бұл ярышта 2002-2013 елда туган 41 үсмер көрәште. Командалар Төньяк-Көнчыгыш төбәге, Балтас һәм Баймак районнарыннан килгәйне. Кайдан килдегез? Без Балташ районынан килдек. Безнең команда 7 кеше. Көрәшкә ничә ел йөрисегез? Мин йөрим көрәшкә 8 ел. Ә һин? Мин 5 ел йөрим. Миңа көрәш бигрәк ошый. Үзең менән таныштырып кит әле. Мин Минибай Султан Баймак районынан килдем. Мәсгудка килер алдына ничек әзерләндегез? Без мәктәптән соң тренермен, иптәшләрмен әзерләндек. Турнирда асыл тантанаһы үткәс, катнашучылар ярышка әзерлек күнекмәләрен эшләнеләр. Артабан 30-35 килограммлык иң бәләкәй категориялы көрәш башланды. Ни өчен һин көрәш спортын хайланың? Мен бұл спортта хайланам, чөнки минең буайым сакырда, ул минең тренерым, иң беренче тренер. Шан һоң тренировкалардан һоң миңа көрәш бик нык ошап кетте. Һәм дә инде заниматься итә башладым. Көрәш 9 авырлык категорияһында оештырылды. Көрәшчеләр һаны буенча иң күп катнашучылар Дауан, Балакатай һәм Салот районынан булдылар. Үзең менән таныштырып кит әле. Мин Мухимдинов Рият, Балакатай районынан булам. Касан бире һин көрәшкә йөрисең? Мин көрәшкә 7 класстан алып йөрим. 70 килограмм категорияһында лицей-интернаттан Фидан Хизбуллин ярыштың 2 тур һөҙөмтәһе буенча 3нче урын яуланы. Лицей-интернатта күп йылдар дәвамында уңышлы эшләп килгән, көрәш секцияһында шөгыльләнгән Тимур Ахметдинов, Азамат Газалов 45-55 килограмм категорияһында беренче булды. Был еңүгә һин ничек килдең? Бұл еңеугә мин оҙаҡ әҙерләндем, көндә борцовский зала йөрөнөм. Үҙем мин беренче класстан көрәшкә йөрөй инем. Беренче минең тренер Ахтаров Наил булғайны, аҙаҡ лицей-интернатына килгәс, Рим Рустам улы уҡытай башланы. Уларға мин бик рәхмәтлемен. Көрәштәнде генә түгел, рухты ла нығыта. Спорт менән шөгыльләнәйек, дуҫтар. Тау-тау хәбәр өсөн Байышев Ильяс Һәм Аслыева Гүзәл.